Biz anlatıp yılap yatmadık. Utqa kirdik, utda yanmadık. Suğa düştük, suda batmadık. Yalgışlarının, yuvaltılarının tügel hakkını indi bilemiz. Yana ömür, yana xiyal bilen, yana ürge minip gileriz. Hayırlı gün, hürmetli qonaqlar, müəllimlər һәм студентлар. Хатип Юсуф улы Миңнегуловның 85 яшьлек юбилейына багышланган гамле яшәеш үрнәге дип исемләнгән әдәби музыкаль кичәбезне ачып җибәрәбез. Әдәбият фәнендә абруй казанган, әдәбият тарихының иң тирән катламнарында тирән эзләнүләр алып барган киң колачлы галим, Казан Федераль университетының от казанган профессоры, Россия һәм Татарстан Республикасының от казанган фән эшлеклесе, фән һәм техника өлкәсендә Татарстан Республикасының дәүләт бүләге лауреаты, әдәби мирасыбызны татар укучысына кайтару юлында зур эш башкарган текстолог, бик күп журналларның редколлегия әгъзасы. Күп санлы монографиялар, дәреслекләр, уку-укту әсбапларының авторы, студентларның яраткан лекторы, җәмәгать эшлеклесе, хатипларча оратор дәрәҗәсендә укытучы. Ә хәзер Хатип Юсуповичның үзен сәхнәбез түренә кайнар алкышлар арасында чакырыйк әле. Хатип Юсупович университет тарихында тирән эз калдырган. Һәр вакыт университет фәнни җәмәгатьчелегенең игътибар үзәгендә торган шәхесләрнең берсе. 1967 елның ноябреннән башлап, менә инде 56 елдан артык Хатип Юсуповичның бөтен тормышы уку йортыбыз белән бәйләнгән. Гади укытучы буларак башлаган хезмәт юлында ул төрле баскычлар аша үтеп, кафедра мөдире дәрәҗәсенә күтәрелә. 1999 елдан алып 2009 елларга кадәр Хатип Юсупович зур җаваплылык белән татар әдәбияты кафедрасы мөдире вазифасын үти. Ә инде 2022 елдан ул Казан университетының атказанган профессоры, татар әдәбият кафедрасы профессоры, консультанты. Юбилейimizni qutlov һәм бәйрәмебезне ачып җибәрү өчен сүзне Казан Федераль университетының уку-укыту эшләре буенча проректоры Екатерина Александрова Туриловага һәм Филология һәм мәдәният ара баганышлар институтының Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе деканы Рамил Хамид улы Мирзахитовка бирелә. Сәхнәбез түренә рәхим итегез. Уважаемый Хатип Юсупович, от имени Казанского федерального университета, от имени ректора университета Ленара Ивановича Сафина, позвольте поздравить вас с этой замечательной датой. Уже 6-й десяток лет вы работаете на благо Казанского университета. То, что вы делаете каждый день и для нас, преподавателей, и для наших студентов, сложно передать словами. Но я могу очень долго перечислять все те регалии, которых вы достигли на вашем замечательном, интересном трудовом пути. Но что бы ни случалось в жизни, и каких бы достижений вы не имели, главное для нас и для всех наших студентов — это то, что вы наставник с большой буквы.
Вы делаете жизнь наших студентов интересней, захватывающей, запоминающейся. Раскрываете всем нам, не только студентам, мир татарской литературы, такой прекрасный, такой многогранный. Огромное вам за это спасибо от всего университета. И весь наш коллектив университета желает вам долголетия, процветания, новых, интересных задач и красивых решений. Hayırlı gün, hürmetli kelgen konaklar, okutuşlarыбыз, Татар әдәбиятын, татар филологиясын яратып келген кешеләр бүген менә бу юнәлештә, татар филологиясенә юнәлешендә татар теле саклау, үстерү, киләсе буыннарга тапшыру юнәлешендә эшләүчеләрнең бик зур бәйрәме. Һәм безнең факультетның, безнең югары мәктәпнең бик зур бәйрәме бүген. Чөнки остазыбыз, укытучыбыз, профессор, филология фәннәре докторы, Татарстан Республикасының Россия Федерациясының атказанган фән эшлеклесе, безнең Казан Федераль университетының атказанган профессоры һәм исемнәрне саный башласам, техник өлкәдә, фән һәм техник өлкәсендә Татарстан Республикасының премиясе лауреаты, Татарстан Язучылар союзының бик күп премиялар лауреаты, әйтерләр, сөйләүчеләр Хатип абыйның күп булыр. Ләкин безнең өчен ни өчен бу зур бәйрәм? Шушы остазыбызның туган көне, елны әйтмәскә кушты инде. Менә бүгенге көндә дә ул бездә эшли, әдәбият кафедрасында фәнни консультант, профессор консультант, һәм аның безнең арада булуы безгә бик зур таяныч та һәм зур ярдәм дә. Без гомумән менә безнең буын 40 яшьлекләр, 50 яшьлекләр, яшьрәкләр бик бәхетле буын. Чөнки безнең таянып алга карарга, фәнни юнәлештә таянырга, укыту юнәлешендә таянырга, методик өлкәдә таянырга менә шундый улпат галимнәребез бар бүгенге көндә, Аллага шөкер. Менә безнең беренче рәттә утыра торган улпат галимнәребез бар. Марсель абый Бакиров, Талгат абый Галиуллин, Фуат абый Галимуллин. Менә алар барысы да бүген исән-сау, барысы да бездә эшлиләр. Бу безнең өчен бик зур бәхет. Һәм эшлиләр генә түгел, бик продуктив эшлиләр. Хатип Юсуповичка карагыз, менә бии менде сәхнәгә. Ул эшкә шулай бии килә. Безнең иң күп йөргән конференцияларда катнашкан, чит илләрдә йөргән, Россия шәһәрләрендә конференцияларда йөргән кеше бүгенге көндә менә шушы яшьтәге Хатип абыебыз. Һәр ай сайын бер җиргә конференциягә бара ул. Чыгыш ясый. Минем телефонга шалтырата, һәм әйтәм, Хатип абый тагын бер җиргә конференциягә барган. Чөнки бер шиклегә барып кайта, бер шәһәргә барып конференциягә барып кайта да, ул отчет бирә. Менә шундый кешеләр булды, шундый чыгыш ясаган, шундый проблемалар күтәрелгән. Андый шундый шалтыратулар ай сайын Хатип Юсуповичның. Киләчәктә дә шундый булып калыгыз, Хатип абый, исән-сау булыгыз. Озын гомер сезгә, сәламәтлек, бәхет, шатлыклы тормыш киләчәктә дә һәм безне шатландырып, сезгә таяныр, безгә таяныч булып, озак еллар бергә эшләргә яссын. Бүген кызганычка шундый көн республикабызда, безнең институтыбызда да, университетыбызда да зур делегациялар, менә бу бездә Иран делегациясе, Үзбәкстан делегациясе, Азәрбайҗан делегациясе, директор менә шулардан янына китә алмыйм. Мин сезне котлыйм. Барлык коллективыбыз исеменнән, директорыбыз профессор Рәдиф Фикатович Замаратдинов исеменнән, барлык студентларыбыз һәм үзебезнең коллектив исеменнән. Бик зур рәхмәт сезгә барысы өчен. Спасибо вам большое за поздравление.
Hadi abi sizin rüksat bilen biz indi beyramımızın tağında yemlep jiberir için sizin yanına yaşlarını çakırasınız kile. Hadi dostlar karşı alırız institutumuzun kurki, asıl zatları, kızları hem yigitleri beyram ansambili. İştekçileri Gülnaz Nail kızı Akbar hem Elmira Fuat kızı Kamal Sanduğaşki. Alkışlarla karşı alırız.
радионға бик күп құттықтаулар болашақ, кері орныңызға қайтамын енді қыздар. Ал есептауын шығарабыз сіздің үшін мақсус. Hürmetli konaklar, Hatip Mümnunov ismi Tatar dünyasında galim, yukarı oku yurdu okutuşusu buludan dış publisistik yazmalar avtırı, yazuşçılar birliği ərzəsi olarak da bilgili. Edebiyyatımızın üstürü ülkesinde de zor ölüş kırkken, milli, medeni mirasının nezari baylığının yaşarın perdelerini aşıp, kim katlap okuşlarga eriştirgen şahıslarımızın birisi oldu. Үшін сөзіні Татарстан Язушылар Бірлігі рәйісі, Татарстан Дәулет Советі депутаты Рқаил Рафаэль олы Зайдуллаға білеміз. Рәхим етігіз. Tatarsan Yazıcılar Birliği'nin edebiyatta kazançlar için müdürü. Yani şartlığına bu birinci veriledim. Yergeneydim, kazırıyla alayım. Bir sanallık işler yergene veriledim. Mena 80 yıllıkka fidakar hizmet şimdi. Şuna kadar 14. yılına Expo'da Zuhri'nin kalıp bundan birinci tepkini şakırdılar. Hürmetli Rüstem Nurgaliyev işgalet medali kapalar. Hatta kadar şuna da dişek silge medali gibi. Dişek orden tüm. Sen medalden bir üşesi. Çok güzel oldu. Anasını oradan ekip üzettiniz mi? Gördeler. Hatta olsa bana hayat etmişti. Sizin gençliğiniz kapıştınız. Lakin çünkü bu ülkede hangi sözler Hatip Babay benim yaratkan sazlarından birisi. Universitet'e kirüge birinci adımlardan Üniversiteye girmiş birinci adımlardan Hatip Babay bilen o vakitler o 40 yaşlardaki il ortası bulgan. Anda bir elik şuaydı hazır. Yoktu, belenge olarak şeylerdi oldu. Biz Sabah rayonunun Kazaklar avına özel yalışmasak telesi rayonuna kadar oldu. Bizim cidekçi bulduk bir Hatip Baba. Yani şunda indi ben anladım. Dışlar arasında şunda edebiyatka başıyık. Hatta fidakar, fidai, fanat kişiler var iken. Bu indi bizim Leyizlik Anaybilen şehirlerine rayon gazetesinden barıp anda çünkü uyuşturucular bilen ilişkine yeriydi rayon üzerine. Onu kiralıp kaytıp biz şimdi siyiniz bu rayon gazetesinde basınlaş şehirler. Bir zor rahmet, onun için de icatkar oklandırgan için Hatip Babay vakitte item eder. Abayına idi bizge, hazır mı idi? Biz kartayıp gittik, hemen büyük bir yere. Üniversite büyük kaytıp gide. Hem Yazıcılar Birliği'ne de. Her vakit anasını bana ramile ettiğinde o çift illerge bir küperi
айрықша Қазақстанға, чөнки өзі Қазақстан Киев'de. Hem meni de alıp vardı neçeler yıllar elek Türkistan şehirine. Anda Külbek isimli alimnin юбилейді болса керек, işlegen, uzak yıllar işlegen işin oldu muydu o gün? Muhammed Peygamber yaşındaydı. Университеттен кейде тұрған уақыт болған. Шunda мен шапқаттым, аны бүтін қазақ біле екен, тикмегіне ол Татарстаннан көрі бұл шырларда Қазақстанда yaşaydı. Университетте лекциялар оқиды, ана her қазақ келіп, ұстазым деп, hocam деп, асы тіректер болғандар енді келіп Вашия құлын, аның құлын жүздерін аңғайына иділер. Biz de şu ayık, gerek biz sizin bilen hatırlayın, biz seni yaratağız, irlerçe. O bana şimdiden da telefona yaşıldıra da, bana aydılar bette, isap bilmeyi, açıp bilmeyi, o beni her vakit kankitli. O gitmedi, vakitte sen sahneden bir seyitmeden deyip, Allah'a şükür, bandı kişiler var, benim hatırlayın. Bugünkü çıkıştansında şıltıratırsa bana nerse gitmedi. Lakin midel şanan bir... Her kimden nıgrak siyse nıgrak kenarda elde kız aldılar tura, benim okuyan studentlar da ne otura, elekir studentlar da var. Bizlere hazır insiyede. Cimcima Sultan deyip, bunu kurtarıp, şap katırıp, sıklanıp, aytken sözleri, çünkü mine şu İslam katiplerine, kutuplarga, Bulgarilarga, Seyf Sarayı'nda ne kızıştığınca kitabımızda çıkan idi. Mine şu büyük şiiriyetke, Orta Asır Tatar şiiriyetine, Sin beytenen paşam da çünkü biz bu akinde sin düşeceğiz. Tatarlar bu ömrümüzde sin dibete. Çünkü Allah'a da bir sin dibete. Sin hatırlamayı bizni akırdın, hem biz anladık. Ondan çıkıyor yok. Rahmet. Studentların kulağı çıkan var. Hemen bunu istek aldığım sebebi var. 77. yıl sabah hacı verdiler. 70 yok, 70 ol birey. Şundan kadar deginde bir kardeş, tarih Türk'üme, Tatar bilgi bir 60-70 studentiydi. Degilerini okunaştırdım. Bütün isit oldu gün, min maşına bilen ayırayım sebebi şu. Rayonun yetekisini Kamalık bilen zamanda Sarman'da bir geçti. Hem anda ideoloji sekreteri ikincisi Züfer Şeyhettin'im. Benim zaten yaşadı. Şuna göre beni götürmeye yerine oturtmadılar. Hem bunlarda bütün şartlar kullanıldı. Hem hizmet hakları bildiler. Maşina bilen neler getirdiler, prodüksiyi başkalar içinde falan iken. Tebrik ederim. Bir başarı var mı? Megafonlarda var abi. Anısıyla ikinci kişide bulur. Rahmet Melavi. Юбилярımızны құтлап Татарстан Республикасы Премьер-министр орынбасары, Татарстан Республикасының Россия Федерациясындагы тулы вакалатлы вакилы Әхмәтшин Равил Калимулла улынан құтлау телеграммасы килде. Эшлекле сәфәре белән Кытай Халык Республикасында булу сәбәпле, ул бүген үзе чарабызда катнаша алмый, құтлау телеграммасын укып китәргә рөхсәт итегез. Уважаемый Хатиб Исупович, примите мои самые теплые поздравления по случаю вашего летия. Известный ученый, литературовед, талантливый писатель, внимательный наставник, педагог, многогранная личность. Вы внесли огромный вклад в изучение духовной культуры татарского народа. Многие годы своей жизни, наполненные трудами, испытаниями и свершениями, вы посвятили себя исследованию в области теории литературы, воспитанию молодого поколения. Уверен, большая ваша заслуга профессора в творческом становлении многих журналистов и писателей.
Горжусь, что вхожу в число ваших студентов, полюбивших благодаря вам, вашим речам, ярким лекциям, богатую татарскую литературу и родной язык. Желаю вам здоровья, долгих лет активной и плодотворной жизни, реализации новых творческих планов. Пусть вам в жизни всегда сопутствуют благополучие, внимание и забота благодарных студентов и близких людей. Заместитель премьер-министра Республики Татарстан, полномочный представитель Ахмедшин. Хатип Юсуповичны олы юбилейі белән котлап, шулай ук Казахстанның Казандагы генераль консулы Ерлан Искаковтан да котлау телеграммасы килде. Котлау телеграммасын укып китәргә рөхсәт итегез. Уважаемый Хатип Юсупович, примите мои самые искренние поздравления с днем вашего рождения. Народы Казахстана и Татарстана близки нашими едиными историческими корнями, близостью языков, обычаев и традиций. Исторические узы дружбы между нашими народами стали прочной основой для всестороннего сотрудничества и на современном этапе. Ваш вклад в развитие культурного наследия Республики Татарстан снискали вам всеобщую любовь и уважение. Желаю вам, уважаемый Хатип Юсупович, крепкого здоровья, неиссякаемой жизненной энергии, мира и благополучия. С искренним уважением, Ерлан Искаков. Әлеге бүләкләргә без дә кушылабыз һәм сәхнәбез түренә Татарстанның ат казанган артисты, татар моны Әлфия Абзалова, Вафира Гиззатуллин исемендәге җыр конкурсларының гран-при иясе Энҗе Шәймурзинаны чакырабыз. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле Хатип Юсупович, сезне юбилеегез белән чын күңелемнән котлыйм. Исән сау булыгыз. Бүгенге җырларыбыз сезнең өчен. Çiçekler gibi kar yağar, hediletip yazgıma yetişir, çamur çeşek atlanı tuğayda, yürgen ilgi gör kişir. Çamur çeşek atlanı tuğayda, yürgen ilgi gör kişir.
Кенже Шаймурзина. Без рахмат. Сюрприз булды әле бу. Инде бу аркаларда юбилейларда катнашканы бар, аның белән инде без зәй якларында да бергәләп йөргән идек, менә монда көтелгән. Бик зур рәхмәт. Хатип абый, мисында күрә алдыгызмы син инде? Тегесендә кызларны күрәлми калдым дигәнегез. Татар халык шул мәгънәсендә бәхетле халык. Милләтенә хезмәт итүне йөрәк гаме итеп күтәргән, милләт мәнфәгатьләрен кайгыртуны үзенең намус эше дип санаган, шул юлдан тайып булмыйча яшәгән шәхесләре, талантлары белән бай һәм бәхетле бул. Милләтебез мәнфәгатендә һәр чак төпле фикере булган. Халкыбызның үз аңын уяту юлында гомерен татар милләтенә хезмәткә багышлаган, көрәш мәйданнарында үз юлын сызган тынгысыз һәм зыялы зат Хатип Йосыф улы Миңнегулов әнә шундый асыл затларыбызның, җәмәгать эшлекләребезнең берсе. Юбилярыбызны котлау өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты әгъзасы Рамил Чыңгыз улы Төхвәтуллинны һәм Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты исеменнән котлау өчен Ирек Илдус улы Шәриповны, Уразаев Фәрид Яскар улын һәм Хәсәнов Рәүф Юсуф улын биргә чакырабыз. Рәхмәт. Мен өзімді бүгін ең бірінші шаратта Хатип абайның шәкірті вазифасында өзімді шулай көз алайым, чөнки міне ярты зал болмаса, бәлкім көбірек тұрғанда Хатип абайда оқыған кіші. Ең бірінші шаратта мен ана ихлас көңілмен рәхмәтімді айтасым келе. Тарихқа, мәдениетқа, туған тілімізге мәхәббәт уятушы Хатип абай. Бүгінгі күнде де міне әрге керек. Ул бер кайчанда битараф түгел, ул күңеле белән яшь. Һаман иҗат итә китаплар, менә 2 китабын бүләк итте, укып барабыз, сорый укыдыңмы, юкмы, кызыксына. Ничек инде укымыйсың инде. Менә минем карамакта булса, мин мондый кешеләргә 2 гомер биргән булыр идем. Аңа бер гомер генә җитми, чөнки ул гыйлем таратучы, ул халкыбызның асыл ташы, алтын баганасы, гомумән милләтнең асыл ташлары, алар зыялылар, алар безнең халкының ничә генә процент тәшкил итәләр икән? Минемчә, бик күп түгел. 1% бар микән, 2-ме? Алай булса. Шуңа күрә алар безнең халкыбызның иң кадерле кешеләре. Алар фикер булдыралар, алар халыкның киләчәген булдыралар, мәгънәсен. Һәм рәхмәттән башка Хатип абыйга әлбәттә сүзләрем юк. Менә минем сүзем шуның белән дәвамлана, чөнки монда чират. Һәр вакытта да шулай яшь, күңелле, яшь йөрәкле булып калыгыз. Сезнең дәртегез дә, дарманыңыз да җитәрлек, Алла булса, безгә үрнәк булып, киләчәктә дә матур итеп шулай бии сәхнәләрдә күрешергә насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Сәхнәдәгеләр түгел, алар укулдалар, бер дигән студентлар булдылар. Менә Рамил, аннан Шинданда Рәмзия, аннан Рәдиф Сәрди, башкалар, һәммәсе бер күргәндә. Мин аларга кереп шул рәхәт иде. Йөрәк үзен белмәгәнне аларга шактый күрәләр. Hürmetli Hatip abi, sizni Tatarstan Respublikası Premier-Ministr orunbasarı, Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Milli Şurası reisi Vasil Abdülgazovich Şeyhraziyev isminden Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Başkarma Komiteti reisi, sizin okuşunuz da Nisvan Işılır Şakirov isminden, özümüzdün isminden şın köngülden bu ürkem gününüz bilen kutluyoruz. Hatip abi Bütün Dünya Tatar Kongresi için o bir yakın kişi, çünkü o yışkına bizden delegatsiyalar bilen Rusiyanın, dünyanın başka tübeklerine çıkan, hem de jurnalist olarak bir күзәтүрне әйтәсем килә, ул иң популяр ират безнең делегацияда һәр вакыт. Аны һәр вакыт иң матур, иң зәвыклы киенгән, иң мөлаем рәисле хатын-кызлар урап ала.
milletini eydep barışı, motor, mülayim kişiler. Milli harekatın en asıl zatları. Hem tağın bir küzetüne aytıp ötesim kile, hem bölüşesim kile sizden bilen. Bu aşışını biz il buylap yürgende bir milli respublikalar, il buylap yürgende milli respublikalarının birisinde şul respublikanın ziyalıları etkenler idi. Siz To'qayni o'zingiznikigina demangiz, chunki mana bizning To'qay darajasındagi kishimiz yo'q. Siz tag'in bir necha kishini atadilar. Ammo mening bugun Xotib obini atasım kile. Bizga Xudoyning rahmati keng, hammaning rahmatining bir shag'ilishi ul da bo'lsa, bizning Xotib obi Minigulov bor. Shu zo'r buyuk darajadagi g'olibimiz bor. Xudoy har millatga da bunday zo'r rahmatni bermagan. Her milletning de onday zo'r buyuk shaxslari yo'q. Biz sizning bilan zamondosh bo'libmiz bilan g'ururlanamiz. Sizga xayrli uzun umrlar tilaymiz. Hamma institutning bitani межкультурный kommunikatsiya degan yerida bor. Mana ko'pdir yillar millatlar munosabatlar ülkesinde ishlagan shirda Qozon Idil bo'yi xalqlarining milliy kiyimlarini öğrenme bilan shug'ullangan edik. Ham shularning kostyumlari birga to'plangan kitap chiqarildi. İstalik edip shuni topshirasım keladi. Hem tamamlab Butun Dünya Tatar Kongresi o'z ustidan shunday vazifa oldi. Xotib obining yil davomida distalgan yubileyine bağışlagan distalgan choralar o'zi. Biz ularning birisini da qoldirmasdan qildik. Biz endi sagat da bo'lak etdik, kalendar da bo'lak etdik. Altın endi albatta. Medal da bo'lak etdik. Hammasi hamali dag'in shay servisi da biz bo'lak etdik. Ansini yigizga keltirib beramiz. Zo'r tortmalar bilan sahnada yuramiz. Dag'in da sizning yubileylarda uchrashirga yazsin. Saklılar Şurası isminden Çin Gülüz'den tebrik etmemiz kile bütün Dünya Tatarlar Kongresi'nin Saklılar Şurası'nın aktif azasımızın hatırlamıyoruz. Bu özünün sağlıklı fikirlerin her ortada makul edip halkımızga ciddiye bilen hem onun fikirleri bir ehemmiyetli. Bizim Tatar cemaatçiliği için Şimdiden halkın büyüklüğü cemaatanın sanı hukukluğu bilen belirlenmiyor. Onun büyük şahsları hukukluğu bilen belirleniyor. Buna Xotib şunday şahslarının birisi, amında zalda şunday büyük şahslarını gören, onun bilen onlarda okuyanlar, onun bilen birge hizmet kılganlar, Xotib abzine hem varıgızında şu Ülkem yübili bilen Çin Kumuldan Aksaklılar Şurası isminden tebrik eten, isenlik, iminlik, ilk günlerimiz tınış olsun, ilesi günlerde mağdur et, uşaklarını birge işlerge, yaşarge Allah razı olsun. Hayırlı gün Xotib abi, hürmetli, ılpatlı yoldaşımız. Ben indi bugün Salman yağından bularak, Salman kişilerinin Qozonda yaşayan kişileri bularak Xotib abiga müracaat etesim kile. Allah'a şükür ul yoldaş da, Allah'a şükür ul on kardeş de. Xotib abi bütün Tatar dünyası için o'z umrini bağışlagan şahıs, zotli kishimiz. Biz onun bilen o'zimizning ulpatlı zotlarimiz İlham Abisman, Murod Ramziy gibi şahslar bilen g'ururlangan gibi g'ururlanamiz. Xotib abimiz bizning tug'an yog'i bilan bir qachonda oralarni üzmedi. Tug'an yog'imizning tiregi bo'lib turdi. Şunsunu da aytasim kile, qon kardeş degech.
Аның туган авылы Апас авылы. Безнең авылыбызның борынгы исеме Апас авылы. Кайчандыр ата-бабаларыбызның берсе Апас Мулла Тутаев килеп салган авыллар 1728-31 ел. Тагы бер затыбыз, кардәшебез, ул күренекле суфи Мурат Рәмзи. 36 ел Мәккә Мәдинәдә шейх суфи булып торган. Соңгы 10 елдан артык гомерен Кытайда яшәгән һәм анда Коръәнне татарчага тәрҗемә кылган. Кытайчага тәрҗемә кылган һәм 2 томлык татар тарихын язган шәхсебез. Менә бу шәхсебезнең бүген ватаныбызда Коръәнне табып алып айтылды. Һәм аның күчермәсе яңа баштан бастырылды. Һәм бу Коръән кириллица шрифтында яңадан татарчага тәрҗемә ителә башлады. Бүгенге көндәге милләттәшләребезгә кайтарып җиткерү өчен. Менә шушының беренче экземплярын Хатип абый сезгә бүләк итәргә рөхсәт итегез. Чөнки Мурат Рәмзи кайчандыр үзенең шәҗәрәсендә язып балдырган кан кардәш икәнен. Мин шушы ике улпатлы шәхеснең араларын шушы Коръән белән бәйләп куяр идем һәм сезгә михрибанлы булугыз өчен, шәһвәтле булугыз өчен, шундый затлы булугыз өчен һәм күп мөмкинлекләрегезне, укучыларыгызны сафка тизеп бастырганыгыз өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәсе килә. Сезгә озын гомерләр, саулык, сәламәтлек, һәр вакытта да шушылай фидакар кылуыгызны телим. Сау сәламәт булыгыз. Şuşu orada özünün 85 yılını durğan Damir Garifulli anın bugünkü şəhsi sarmanda minde şapırganları ikisinde özünge tur getirgenler. Hem ul şahirde jırları var. Şunun rastlauı boyunca benim ettiğinin en iyisi bilen Murat Rəmzi bir yakın kardeşler. Min özüm tekşirmedim. Damir Garifulli çuşlar Murat Rəmzi bilen tuğan ikenlikini rastlayıp bildi. Bu bir yol olup da işte. Hürmet bilen kelgeniz için, hürmetli жылы сүзләр әйткәнегез өчен. Хатыйба үзегез күреп торасыз, безнең кунакларыбыз күп. Менә шулай бермә өйүп алып чыккан өчен зинһар кичерегез, чөнки бәйрәмебезнең вакыты тар. Шулай да бәйрәмебезне дәвам итеп, сәхнәбез түренә Татарстанның атказанган артисты Фәрит Мирзануровны чакырабыз. Алкышлар белән каршы алабыз. Хатибабында иң яраткан җыры Олы юлның тузаны.
Фәрит Мирзануров һәм инде баянда Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Геннадий Максимов. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт итегез. Bir bik motor sizga bir yigit garmon soyli insof habibini muziksa. Яшьләребез булганда халкыбызның хөрмәтләре. Күптән бирсәгез юлларыгыз илгән сибелсен, тау нурлары рут йортыгызга тик шатлыклар насип итсен. Бүлешәбез барлык шатлыкларны бөтенебез бергә җыелып, гомерегезнең олы вакыйгасы күңелләрдә калсын уелып. Рәхмәт. Татарстанның атказанган артисты Фәрит Мирзануров диде. Менә бит Хатип абый безнең концертыбыз шундый көтелмәгән хәлләр белән бара. Җырларны да бәдрәт кенә бәрә башладык, яме. Чөнки кытлаучыларыбыз күп, һәм инде кытлаучыларга күчәбез дә. Фән дөньясына 60-нчы елларның ахырларында аяк баскан галим, әдәбият белеме фәне үсешен өйрәнүне яшәү гамәленә әверелдергән абруйлы тикшерүчеләрнең берсе. Урта гасыр татар әдәбиятын бер бөтен процесс буларак өйрәнгән галим булып өлгерә. Хатип Юсупович 1972 елда Алтын Урда шыры, Төрки татар шагыйре Сейф Сарайы иҗатын өйрәнгән кандидатлык, 1991 елда татар әдәбияты һәм шәрык классикасы темасына докторлык диссертацияләрен яулый. Аның татар, рус, төрек, инглиз, төрекмен, казах, таҗик телләрендә 1800дән артык язмасы дөнья күрә. Шуларның 25-е монография. Хатип Юсуповичның тырышлыгы, үҗәтлеге нәтиҗәсендә шактый гына кулы язмалар урта гасыр әдәбиятының иҗади мирасын киң фәнни әйләнешкә кереп китә.
Юсуф Баласағұлы, Құлғали, Құтып, Сейф Сараи, Мөхәммәдияр, Мәулә Құлый, Тажетдин Ялшығыл, Шәмсетдин Зәки һәм башка әдипләр иҗаты үз бәясен ала. Юбилярыбызны Татарстан фән эшлекләре, Фәннәр Академиясе исеменнән котлау өчен сүзне Татарстан Фәннәр Академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, Әдәбият һәм Тарих институты директоры Ким Мөгаллим улы Миңнуллинга һәм Татарстан Фәннәр Академиясенең Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры Искәндәр Аяз улы Гыйләҗевка бирик. Сәхнәбез түренә рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм Хатип абай, хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать, кадерле дуслар, хезмәттәшләр, студентлар. Менә бик мәгънәле, уйландыра торган бәйрәм кичәсендә без бүген олы юбилейлар, вакыт агышы һәр вакыт уйландыра. Мин инде уйлыйм, Хатип абай юбилеена бәйле менә бер олы күп эшләр җимергән олы бер буын вәкиле Хатип абай менә Совет чорында дөньяга килеп, татар дөньясының, укымышлы татар дөньясының, китаплы, билимле татар дөньясының бөтен дөньяга таныту юнәлешендә зур бер адым ясаган буын баласы. Дөньялар бик нык тиз үзгәрә. Менә Совет чорында инде шактый еракта калды. Әлеге буыннан соң ничек эшләрбез, әлеге буыннан соң ничек яшәрбез, фән дөньясы ничек булыр дигән уйлар килә башка. Менә шушындый кичәдә мин инде Хатип абайны белгәнгә 45 ел булып килә икән. Ул вакытта да менә үзгәрмәс Хатип абай, ул вакыттан ук шундый ук төз, шундый ук әдәбиятка гашыйк, шундый ук үз сүзле, сүз бирмәс, катгый бәяләрендә дә менә гомере буе шушындый, чөнки үземнән беләм мин 2нче курста Хатип абайдан курс эше язган идем, аның ни дәрәҗәдә таләпчән икәнен шуннан да белдем. Һәм инде әйтергә кирәк, менә шушындый ылпат затларыбызны безнең фән дөньясындан Фәннәр Академиясенең җитәкчелегендә үзенең котлау сүзләрен җиткерергә сорады. Бүген инде әйтелгәнчә, бу көннәрдә гомумән Татарстан кайный, кунаклар күп, төрле делегациялар килә. Рифкат Нургалиевич Миңнеханов та бүген Казан форум чараларында безнең әле соңгы көннәрдә Россиянең региональ академия җитәкчеләре безнең Фәннәр Академиясында булды. Менә шуңа күрә мин инде Рифкат Нургалиевичнең безнең академиклар исеменнән котлавын сезгә җиткерәсем килә. Хөрмәтле Хатип Йосыф улы, Татарстан Фәннәр Академиясе коллективы исеменнән һәм шәхсән сезне үз исемемнән юбилеегыз белән тәбрик итәм һәм татар филологиясе өлкәсендә башкарган хезмәтләрегезне югары бәяләп, ихластан рәхмәт белдерәм. Сез татар әдәбияты белеме аксакаллары сафында торучы, гыйльми-педагогик эшчәнлегегездә үз фәнни мәктәбен булдырган абруйлы галим, күп санлы хезмәтләр авторы, зур хөрмәткә ия мөгаллим. Киң кырлы эшчәнлегегезгә, эшләрлегез сезгә Татарстан, Россия генә түгел, төрки дөньяда да киң танылу китерде. Бераз гына кыскартам, Хатип абый, кайткач төшеп калган урыннарын күз салырсыз әле.
Fidakar hizmetlerinizin tağın bir tüp көрсәткече müğayim Tatarstan hem Rossiyanın türlü tübeklerine taralıp yaşayışı, hizmet koyucu, küp sanlı şakirtleriniz buluğudur. Bugünkü günde de fenli hem icadi işçenliğinizini aktif devam ettiğiniz bilen yaş buğunga örnek bulup durasınız. Muhterem galimimizni mübarek jubileyi umayı bilen yana bir mertebe ihlas tebrikliyiz. Gelecekte de iyilikli hizmetinizin neticeleri kuandırsın, o niyetleriniz turmuşka aşsın, sizge yakınlarınızdan mutlu selametlik, iminlik, uzun ömür diliyoruz. İhtiram bilen Tatarstan Respublikası Fenler Akademiyası Prezidenti Rifkat Nurgalioglu Mengexanov. Maqtav grammatısı da var Hatip ağabey, humanitar fenlerini östürüge zor şahsi ülüş kırtıgıgez, Tatar edebiyatı tarihinin, onun şerif klasikası bilen tarihi beğenişlerin İrenu yolunda fenli izlenüleri, küp yıllık neticeli hizmeti için Mengexanov, yaşına etmezken kuştur, şuna toptalıklan demeli. Mengexanov Hatip Yusuf olup Maqtav grammatısı bilen buletlenen. Rifkat Nurgalioglu'nun bu Buleklerin tapşıran, buranın Dağın Fenler Akademiyası'ndan bir bulek var. Halimcan İbrahim isimindeki institut hizmetkarları da küp sanlı sizin şakirtleriniz kuşularlığı kutlavlarga bu bizden kızlarımızdan instituttağı hem cebitlerden kuşulaşmalar ne Hürmetli Hatip ağabey, hürmetli dostlar, kollegalar, studentlar. Men qisqaroq so'rab turishim çünkü Hatip ağabey bo'lgan auditoriyada men she'r yasaganda men har vaqtda ixtiyorsiz anim tomoq quruq ekan. Motorik deb qo'ya olayım. Shundan so'ng oldima, ha? Davarga vaqt. Shuna ko'ra men endi bunda Bu arada so'qib degan bekitib. Hatip ağabey qabag'in qirmas chunki bugun yubiley anmoqdilar, endi sizlarni bildirga yaramaydi. Cemaat Hatip ağabey türlü qiziqli hal narsalarga yarata bitin deymi? Mana shunday bir g'ibratli qiziqli haldan boshlab jibarayman. Bundan bir necha yillik universitetga ulug' bir yetakchi kelgach, Hatip ağabey shu uchrashuvda qatnashgan vaqtda siyosiy yetakchilar uchun birozgina qattiqroq, esa o'ng'aysizroq so'rov bergan. Tatar tiline qaragan, tatar tilini o'qituv, tatar adabiyotini o'qituvga qaragan so'rov bergan. Shundan so'ng universitet yetakchilarining birisi kim ekanini aytib turmayman. Hatip ağabey yanına kelgan, aytgan: "Вам что, больше всех надо?" Mana jamoat bu bek to'pos so'zlar albatta o'ylab qarasan, aymi? Lekin mana bu so'zda hech shubhasiz Hatip Yusupovichning osilini ko'rsata turgan ma'no bor. Anlaşılan da больше всех надо. Anlaşılan da bir o'rinda qotib qolirga mumkin tugul. U hamon qaynab, hamon dardlanib, hamon burishib, hamon o'zining pozitsiyasini yetkirga tilab yashay. Bu onun hamanda saqlanib kela turgan motor sifati. Ol burishuvchan, ol javobli, ol Tatar xalqining yozmishi uchun burishuvlar, Tatar madaniyatining hali uchun burishuvlar, Tatar maktabining hali uchun burishuvlar, Tatar bolalari uchun burishuvlar, xalqimizning millatimizning kelajagi uchun burishuvlar. Ham bu sifatlar hamanda onun bilan, hamanda ol bizning uchun shu yoqdan ulug' o'rnak bo'lib turadi. Albatta Hatip ağabey g'ajoyib darajada zo'r g'alim, bilimli g'alim. Ham men endi bu yo'li bunda endi Tatar ensiklopediyasi ham Tibakni Öğrenme instituti vakili olarak bana asızlıqlab aytam, ol Tatar ensiklopediyasının tüzülüğüne, çıgıuuna bek zor uluş kiritken bizning redkollegiya a'zosi, bosh redkollegiya a'zosi ham Tatar edebiyoti tarixina, Tatar edebiyotuna qaragan bek ko'p maqolalarning avtori ham redaktori bo'lib turadi. Bek zo'r rahmat Hatip ağabey shu xizmatdashlik uchun. Mana bunda Arkail shunday motor so'zlar aytdi, u men chiqish yasag'ach qay vaqtdan
итеп куя дип әйме. Хатип абыйның шундый гадәте бар шуннан да мин дә чыгыш ясагач, Хатип абый кай вакыт әйтеп куя, ярыйсы гына булды дип әйтә ул. Тәкъитләп тә куя. Менә күптән түгел генә без аның белән Чаллыда булдык әйме. Һәм Хатип белән гомумән сәфәрләргә чыгу бик рәхәт ул, күңелле, чөнки ул бик җортыллы, бик белемле кеше буларак, әллә нәрсәләр сөйли ул, кызыклы хәлләрне сөйли, үз тормышыннан да сөйли, фән өлкәсеннән дә без белмәгән булганын да булмаганын да сөйләп җибәрә ул кай вакытта әйме. Аның белән шуңа күрә сәфәрләргә чыгу бик рәхәт, бик күңелле. Менә монда без Чаллыда икебез дә сәхнәдә чыгыш ясадык. Мин аңа кадәр элегрәк ясадым чыгышымны һәм шуннан соң Хатип абый әйтте, тәнкыйтьләмәде, әйтте, мин әйтергә теләгән сүзләрне әйттең дип. Бу мактау булды дип минемчә. Шуңа күрә мин горурландым. Хатип абый тәнкыйтьләмәде, киресенчә мактады дип әйтәм. Хатип абый, бик зур рәхмәт сезгә менә шу тормыш мәктәбе өчен, фәнгә керткән өлешегез өчен, зур-зур хезмәтләрегез өчен, менә шундый тынгысыз кеше булуыгыз өчен. Киләчәктә дә шулай булсын. Рәхмәт. Һәм монда безнең институтның кайбер җиңүчеләре яңарак чыккан басмаларның берсе һәм Татар энциклопедиясының Хатип Миңнегуловка багышланган мәкаләсе кергән томы. Рәхмәт сезгә. Килгәнегез өчен, бәйрәмебезне ямьләгәнегез өчен. Ямьләдегез, бик ямьләдегез. Һәм инде бәйрәмебезне музыкаль бизәлеш белән дәвам итәбез. Махсус урынга утыртабыз, чөнки аның алдына без кызларыбызны, бер көтү кызларны чакырабыз. Яшьлек ансамбле җыен бию белән каршы алабыз.
би ансамблі. Жетекшілері Дамир Хайдарұлы Хыснетдинов. Хатип Юсуповичны котлап, Казахстаннан Лев Гумилев исемендәге Евразия университетынан да котлау килде. Хәзер сүз аларга. Ихтибар экранга. Дорогой Хатип Юсупович, вы очень часто приезжали в Казахстан, приезжаете, были на родине Абая, в Кокшетау, в Алмате, в Туркестане, в Астане. Каждый раз после вашей поездки мы читали очень интересные статьи о Казахстане, эссе, о литературных связях казахско-татарских. Из ваших работ мы узнали о великих сыновьях татарского народа. Очень благодарны за это. Вы рассказывали о Нурғали Нурғалиев, поддерживаете связь с казахскими литераторами, такими как Сид Аскаров, академик, Сид Аскарбасов Аскарович, Шакир Ибраев, в Туркестане Тулбек Иргубек и многими другими вы очень близко общаетесь. Вот для нас, для молодых, это очень большой пример. Мы желаем вам долгой жизни, прожить до 100 лет, и пусть ваше благородное дело будет продолжено вашими учениками. Құрметті Хатип Юсупович, біз сізді қазақ пен татар арасындағы мәдени байланыстарды, әдеби рухани байланыстарды жақындатқан, алтын көпірге айналған ардақты аға, құрметті профессор ретінде білеміз, танимыз, сыйлаймыз. Сіздің есіміңіз сонау 20 ғасырда академик Нұрғали Нұрғалиевмен бірге замандас болған кезімізден қазақ қауымына таныс. Өзіңіз қазақтың көрнекті ғалымдары, көрнекті ақын жазушыларын зерттеген еңбектеріңізбен қазақ оқырманына есіміңіз мәлім. Соның ішінде Абайға қатысты, Мұхтар Әуезовке байланысты, түркология саласында да қаншама еңбектер жаздыңыз. Әсіресе мынау халықаралық түрк академиясында қызмет істеген жылдары сізбен бірге бірнеше ғылыми жобалар атқарған еді. Кейін Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінде академик Сейіт Аскарбасовпен өзіңіз замандас құрдассыз, кездесіп жүрдіңіз. Осы жерде қаншама дәріс оқыдыңыз, тағы кездесулер ұйымдастырдыңыз. Қазақстан елі сізді жақсы көреді, есіміңізді құрметтейді. Қазақ елін татар жұртына таныстырдыңыз, қазақтың ақын жазушыларын сол жаққа насихаттадыңыз, аузыңыздан тастамайсыз әуезовтерді, мағжандарды, мұқағалидарды. Сондықтан жасай беріңіз, мерейлі жасыңыз құтты болсын. Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің қазақ әдебиеті кафедрасы сізді мерейтойыңызбен шын жүректен құттықтайды. Хатип аға, Хатип әріптес, Хатип жезде, біз сізді жақсы білеміз. Әсіресе мына қазақ татар әдеби байланысы, әсіресе мына 20 ғасырдың басындағы қазақ татар руханиятындағы мәдени рухани байланыстар шын мәнінде екі елдің арасындағы гуманитарлық байланысты да, адами әріптестік қатынасты да байыта түседі. Мысалы, мен өзім сол Татарстанда, Қазанда болдым. Сондағы әріптестер Флюра ханым бар, Нингазова бар дейді. Және басқалардың қайғысымен де қазірде байланысымыз бар. Жылда өтетін дәстүрлі шығыс пен батысқа қатысты ғылыми тәжірибелік конференцияларға қатысамыз. Тек қана материал, тек қана жаңағы кітап үлгісіндегі мәтіндер жүйесінде ғана емес, шын мәнінде әріптес ретінде мына онлайн жүйеде де байланысымыз еселеп келе жатыр. Ал енді өзіңіздің шығармашылығыңыз, зерттеуіңіз мына қазақ оқырмандарына, қазақ әдебиеттанушыларына да таныс. Біз өзіміздің аудиториядағы дәрістерімізде немесе зерттеу жұмыстарымызда оны жиі пайдаланамыз. Осының өзіне де сіздің шын мәнінде әдебиеттің, ғылымның адам екендігіңіз анық аңғарылады. Осы бағытта ізденісіңіз, іргелендіктеріңіз жалғасын таба берсін, біз сізбен байланыс түзбейміз. Жасай беріңіз.
Ишил болу. Сізді бүгінгі келіп отырған берейлі 85 жасыңызбен шын жүріп құттықтаймыз. 100-ге жетіңіз. Ғылым жолындағы ізденісіңіз ары қарай жалғаса берсін. Сізге біз ең алдымен мықты денсаулық, одан кейін ұзақ өмір, одан кейін ғылым жолында тағы да тамаша жетістіктер тілейміз. Сіз өзіңіздің осы уақытқа дейінгі ғылыми зерттеулеріңіз арқылы ғылымның түркілік кеңістігін жақсы бір олжа әкелдіңіз деп айта аламын. Сіз түркі дүниесінің маңдайалды озық ғалымы ретінде мойындалғансыз. Және осы сіздің зерттеулеріңіз болашақ ұрпақтың қажетіне жарайтын құнды қазына болмақ. Біз Лев Николаевич Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің қазақ әдебиеті кафедрасының атынан сізді шын жүректен құттықтаймыз. Сіз өзіңіздің сонау жас күніңізде осы кафедрамызды басқарған біздің сүйікті ұстазымыз Рымғали Нұрғалиұлы туралы тамаша естелік жаздыңыз. Және оның қандай ғалым екенін бізге өз аузыңызбен айтып жеткіздіңіз. Бұл да болса сіздің адамгершілік, рухани қалпыңыздың бір бейнесі, досқа, жалпы ғылымға, ғалымдарға деген ерекше құрметтің бір үлгісі деп білеміз. Сізді тағы құттықтаймыз. Жақсы, қуаныш, жетістік тілейміз. Қадірменді Хатип Юсупұлы, бүгінгі мерейтойыңыз құтты болсын. Қазақ-татар әдеби байланысына, осы руханиятты дәнекерлеудегі жалпы түркі мұсылман әлемін біріктірген жәдігшіліктің бүгінгі иминлік, ғаилә иминлігі, сәләмәтлік, ұзын ғұмыр тілейм. Біздің якташларыбыз Сарманлылар арасында күрнекле шәхесләрнең иң мөхтәрәме, иң хөрмәтле шәхесләрнең берсесез. Без сезне матур күркәм юбилеегыз белән тәбрик итәбез һәм рөхсәт итегез сезгә инде үзебезнең районыбыз башлыгының котлавын һәм рәхмәт хатын тапшырып китәргә һәм инде минем белән бергә сезнең монда күп сандагы дусларыбызның әле бик азыгына аларның да сезгә тапшырып бүләкләре бар. Рәхмәт сезгә бик зур булганыгыз өчен, рәхмәт сезгә безнең Сарман районының патриоты булганыгыз өчен. Без сезнең белән горурланабыз һәм алдагы көннәрдә дә әле сезнең белән хезмәттәшлекне дәвам итәрбез дип ышанып калабыз. Иң җылы, иң кадерле бүләкләр бул якташлардандыр. Чөнки бар иҗат, бар дөнья башы чишмәсе ул туган яктан туган җирдән. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле килгән кунаклар, монда Хатип абыйны 45 ел белән дип мактанышлар да булды. Мин Хатип абыйны 60 ел белән. Аның беренче шәкерте мин беренче класстан башлап укыдым янда. Нәрсә дисез кирәк Хатип абый? Эшәклеккә син өйрәттең, туры бул, гадел бул дип. Шуңа күрә инде дөресен әйтәм, яшенә әйтергә кушмаган, яшенә әйтәм инде Хатип абый. Хатип абыйга 12 көнне 29 яшь тулды. Аның 56 елы монда кергән трудовой стаж, ансы яшькә керми, узан гомергә дә керми. Шуңа күрә Хатип абый 29 яшын белән сине 30 яшына да кунак качта карасын дип көтәбез. Рәхмәт сезгә. Җәмәгатьләр, менә минем шәкертем менә ул көндә гражданский киемдә, ул җитәкчеләрдә генерал булырга инде җәмәгате авырып кына калды шушыннан мен университетка килеп калган. Һәм аның менә шушы рус телеге мөкиббән эшенә китүе бик хәзер сакланып керә. Шуңа күрә рәхмәт белән 80 yaşıma da gelgenim, sana da gittik. Җитмешендә бергә үткәнлек. Ondan тыш хәзер диләрдә менә Сарман ягыннан 25 апрельдә бик зур конференция булды. Республика белән мин булган искәш мәктәбендә. Шул тик зур вакытлар инде мин синептә тордым. Бүләкләр биргәннәр, әлемдә тагын футбол сүзләре белән, тагын никадәр бүләкләрдән килгәннәр. Рәхмәт инде. Сәламәт булыгыз. Рәхмәт сезгә Лиза. Бәйрәмебез сәхнәсенә Алмаз Ишмуратовны чакырабыз. Рәхим итегез, алкышлар белән каршы алыгыз.